Район үзәген биләп алган төтөнгә игътибар итәсездер. Әле бер ара төтен кичләрен генә таралса, хәзер аның исен тәүлекнең теләсә кайсы вакытында сизәргә була. Бу кемдер өчен гадәти күренеш булса, кайберәүләр төтен исен авыр кичерә. Шундый матур ямьле җылы көннәрдә балалар вакытын урамда уйнап үткәрә. Алар сезнең бәрәңге сабагы яндыручыларның зыянлы төтенен иснәргә дучар. Балалар хакына булса да шушы эшегезне туктатыгыз инде, дип яза берәү социаль челтәрдәге Мөслим төркемендә. Кемнәрдер киресенчә бәрәңге сабагын яндыруны хупламасы да төтеннең бернинди зыянын да күрми. Зыяны бармы юкмы, анысы икенче мәсьәлә. Әмма йорт җир тирәсендә учак ягып, янгын чыгару куркынычы тудыручылар өчен кисәтү һәм административ штрафлар каралган. Шуңа карамастан, бу тәртипләрне бозган өчен безнең административ җаваплылык каралган. Монда инде беренче предупреждение булса, гади халыкка икенчедән 2000 штрафтан 3000-га хәтлек, должностной кешеләргә инде 6000-нан 15000-га, индивидуаль предпринимательләргә 25000-нан 50000-га, юридик затларга 150 000-нан 200 000-га хәтлек штраф каралган. Мондый штрафларны түләмәү өчен һәр халыктан сорар идем, үзләре чүпләрен бакча атларында нормативка, шушы метражга туры килмәгәннәрен бер почмакка компост иттереп, тирис иттереп, эшетмә итеп, үзләренең бакчаларына кертүен сорый идем. Бәрәңге сабагын яндырган очракта да учакның урыны аерым таләпләргә туры килергә тиеш. Ярый дигән чакта 50 метрда, анда булырга тиеш тимер емкостлар. Металлический емкость, 30 сантиметр тирәнлектә җирләр казырга тиеш, кырында булырга тиеш су белән чиләкләр и карап җилсез көнне яндырырга тиеш. Аннары төтеннең сәламәтлеккә дә зыяны зур. Бу хакта табиблар да кисәтә. Загрязнение воздуха такого костра сильнее даже, чем от промышленных выбросов автомобильного транспорта. Наиболее уязвимы к такому воздействию дыма это дети, это люди пожилого возраста, также беременные женщины и люди, которые страдают хроническим заболеванием легких и сердечно-сосудистой системы. При сгорании сухой травы и листьев выделяется ядовитое вещество, бензопирен, который при воздействии на организм вызывает различные раковые заболевания. Кратковременное действие на человека ядовитых веществ может привести к изменениям кожи, к изменениям органов дыхания, к изменению функций печени. Также повреждается нервная система, иммунная система и репродуктивная функция. Шыннан да тын юлы авыруларынан интегүчләр әле төтенсез вакытта да иркенләп сулый алмый. Бөтен дөнья төтөнгә күмелгәч нишләргә. Икенче караганда ул бәрәңгене гомер буе утыртты һәм утыртырбыз да. Сабагын да һәрчак яндыра идек. Бу бит елга бер генә була һәм күп дигәндә бәрәңге алу сезоны 2 адына барадыр. Ләкин ул сабакны иңелек кипкәнен көтәргә кирәк. Бу очракта ул күпләп төтен чыгармыйча, тиз арада дөрләп янып бетәчәк. Аннары бу эшне караңгы төнгә калдырсагыз әйбәтрәктер. Бу вакытта урамда кеше йөрми диярлек. Лейсан Сабирова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.